Комендант бүлмәсендә бер ничә кеше белән сөйләшеп утыра иде. Бераз көтеп торыгыз, диде ул Гөлзиләгә, коры гына итеп. Кызның күңелендәге өмет чаткысы бөтенләй сүнеп калды. Әзерләп куйганнар дисеңә. Борылып китәсе иде дә бит, барыбер бәрелер урыны юк. Көтәргә кирәк инде, ичмасам вакыт үтә торыр. Бүлмәдәгеләр озак кына торды. Алар чыгып киткәч тә Гөлзилә керергә кыймады. Тиздән комендант үзе чыкты. Килдеңме? Дип ягымлы елмайды ул. Ә мин кичә үк көткән идем. Әмма ул ни өчендер бүлмәсенең ишеген бикләп куйды да баскычка юнәлде. Әйдә. Кыз аңа иярде. 4нче катка кадәр дәшмичә генә күтәрелделәр. Гөлзиләнең җанын сәер бер рәхәтлек биләп алды. Әмма ул сизелмәвенең дөрестлегенә ышанмаска тырышты. Ышанса, якынлашып килүче бәхет кошын өркетер сыман тоелды. Комендант бүлмә ишеген ачып җибәрде. Монда бер кыз киләчәк. Әлегә үзең генә буласың инде. Курыкма. Әлбәттә төрле кеше бар, әмма син курыкма. Беркем дә зыян салмаячак. Гөлзиләдә бөтенләй дә курку кайгысы юк иде әле. Комендантның сүзләре аңа берчә якыннан, берчә ерактан ишетелде. Ул үзенең чынлап та бәхетле икәненә әле булса ышанырга курка иде. Ярый, син урнаша тор, иртәгә очрашырбыз әле. Бер сүзем бар. Менә ачкыч, менә Гөлзилә бу сүзләрнең чынлап та өнендә икәненә, чынлап та үз бүлмәсе барлыгына ышана башлаганда комендант чыгып киткән иде. Кыз тирә-ягына күз йөгертте. 2 урынлык бүлмә, 2 якта 2 карават, алар янында 2 тумбочка, ишек төбендә зур шкаф. Уртада зур гына өстәл, 4 урындык. Өстәл өстендә бүлмә ачкычы һәм паспорт. Гөлзилә паспортка үрелде. Аның эченнән 2 кагыз кисәге килеп төште. Ордер белән пропуск иде бу. Гөлзилә уларны кабат-кабат, зур ләззәт белән укыды. Укып тугачтагы паспортын актарды. Акча юк иде. Күңеленә аз гына шым шәүләсе йөгерде һәм шундук юкка чыкты. Прописка дигән битендә шушы тулай торакның адресы язылган мөһер тора иде. Бу кадәр шатлык янында акча югалу шук генә булып тоелды. Бәлки югалмагандыр да әле, комендант алып кына куйгандыр. Ярар, иртәгә үзеннән сорап белер әле. Кыз үзенең караваты янына килеп басты, утырды, йомшак, ятты, назлы, рәхәт. Кабат бүлмәгә күз йөгертте. Бу аның үз бүлмәсе, үзенеке, җанын чиксез ләззәт ялмады. Кирпекләренә яшь иркелде. Беренче генә кунса да, ул шул тиклем тыныч йоклады, иртән үзендә чиксез җиңеллек тойды. Эшкә барганда да, бакчага кергәндә дә авызын җыя алмады. Ул шул кадәрем бәхетле иде. Әмма эшенә тотынып ярты сәгатьтә узмады, күңелен шом басты. Сайма карчыкның акчасы югалу хәбәре бакчаны урап чыккан икән. Әле анысы, әле монысы килеп, Гөлзиләдән шул хакта сорашты. Кайберләре астыртын чиметеп алырга да онытмады. Тик ни гаҗәп, кыз башта бик гарләнсә дә, тиз тынычланды һәм хезмәттәшләренең сүзенә салкын битарафлык белән җаваплады. Әйтерсең, бу хәлнең Гөлзиләгә бер катнашы да юк иде. Төш алдыннан мөдир бүлмәсенә атлады һәм керә-керешкә үк ярып салды. Мин китәргә булдым, яңа эш таптым, бүлмәдә бирәләр. Мөдир риядан гына карышып маташты да, ярый диде. Мин сине мәҗбүри тота алмыйм. Китүең кызганыч әлбәттә, синдәй кызны табу җиңел булмас. Шулай да син хаклы. Яшьсең әле, ә бакчада эшләргә бер кайчан да соң түгел. Гөлзилә чыгарга борылгач, аның янына ук килеп аркасыннан сыйды. Ярый, бәхет телим сиңа. Сайма карчык табын янында булыша иде. Гөлзилә ишектән керүгә үк елмаеп сәламләде. Рәнҗемий дә, ачуланмый да иде карчыкка. Ул аңа битараф иде. Хәер, алай ук та түгел. Сайма әби кызга бераз кызганыч та иде хәтта. Ялгыз картлык кичерүче кеше ни кылмаста ни әйтмәс. Хушы да бетеп бара торгандыр инде. Сайма би, мин китәм инде. Карчык аңа сәерсенеп карады. Шулайдыр инде балам, шулайдыр. Рәнҗегәнсеңдер инде миңа. Рәнҗемини, аның тавышы калтыранды. Гафу ит инде, кызым. Хәтерем дә бетә башлады бугай. Әби кеше сабый кеше диләр. Гафу ит инде балам. Гөнаһлы булдым мин.
Мөлкәтен ташып тәртип белән урнаштырып бетергәч, бүлмә тагы да нурланып киткәндәй тоелды. Сайма карчыкның ярым караңгы өе белән чагыштырганда бу оҗмах иде. Бүлмәне җыештырып, эшләрен бетергәч, Гөлзилә чәй куеп җибәрде дә үз оясына озак кына сокланып карап торды. Менә шундый иркен бүлмәдә Таһир белән бергә яшәсәң иде, дип уйлады ул ирексездән. Таһир хакында уйлаудан күңелен әрнү дулкыны телеп үтте. Ни хаты, ни хәбәре юк, исән генә була күрсен инде. Озак моңаеп утырырга туры килмәде. Ишек тукылдаттылар. Комендант кергән икән. Ничек урнашып беттеңме, диде ул елмаеп, һәм Гөлзиләнең рәхмәтләр яудыруын бер тыңлап торды да, җитдиләнеп урындыкка ымлады. Утыр әле, Гөлзилә, сүзем бар. Гөлзилә күрсәткән урынга утырды да, диккать белән комендантка төбәлде. Үзенә шундый изгелек күрсәткән кешегә ни күрсә шуны эшләргә әзер иде кыз. Бакчада эшләгәч синең буш вакытың кала бит инде, дип башлады комендант, һәм кызның җавабын ишеткәч дәвам итте. Алайса, бигрәк әйбәт. Вакытлыча гына бер эш бар. Күңелеңә авыр алмасаң инде. Кара эш. Җыештыручыбыз декретка китте. Бераз акчасы да булыр, аннан соң бүлмә өчен түләү дә күпкә кимиячәк. Гөлзиләгә кара эш яңалыкмы соң инде? Барыбер кайда да булса урнашырга кирәк бит. Кайчаннан тотынырга? Комендант аңа ягымлы караш ташлады да, мөмкинлегең булса бүгеннән, диде, гаепле елмаеп. Риза булсаң, бераздан минем янга төш. Эш тәртибе белән танышырсың, документ тутырырбыз. Шулай итеп, идән юучы булып эшли башлады Гөлзилә. 9 катлы тулай торак идәне ни генә әйтсәң дә колхоз идарәнеке түгел. Монда күбрәк тир түгәргә кирәк. Аннан соң әле онысы, әле монысы үтеп-сүтеп кенә тора. Яп-яш башың белән кулыңнан бүтән эш килмәгәндәй җыештыручы булып йөрү бераз гарьләндерә дә. Тик нишләмәк кирәк? Аның каравы акчасы балалар бакчасында гына караганда икеләтә диярлек артык. Яшәү урыны да бар, буш вакыты да күп кала. Вакытын бушка үткәрмәскә тырышты кыз. Имтиханнарга әзерләнде, яңа җырлар өйрәнде, концертларга, һәртөрле кичәләргә йөрүде. Мондый урыннарда яшь булу бердән рухың байытса, икенчедән үз-үзеңнән канәгатьсезлек тойгысы да уятты. Гөлзиләдән дә хөртүрәк җырчылар сәхнәдә йөри, ә ул тулай торак идәнен юа. Ләкин кыз төшенкелеккә бирелмәде, тагы да шәмләнебрәк эшләргә кереште. Күренекле артистларның җырлау үзенчәлеген, сәхнәдәге хәрәкәтен өйрәнде. Мондый киеренке тормыш шул ягы белән рәхәт иде. Ул авыр уйларга бирелеп, моңаеп утырырга вакыт калдырмый. Әмма кыз үз дөньясы белән генә яшәгәнлектән башка кешеләр белән дә юньләп аралаша алмый иде. Тулай торактагы күршеләре белән мөнәсәбәтләрдә исәнме-саумы дәрәҗәсеннән узмады. Нурия янына да барганы булмады, хәтта Гөлзиләнең. Аның турында уйламаганнан түгел, булай гына күңеле тартмады. Ишеген барып шакылса, көньяк кешесе килеп чыгардай тоелды. Шуңа күрә кайчагында кыз үзен тормыштан читтә яшәгән кебек хис итте. Таһирнан һаман хат хәбәр юк иде. Моңа Гөлзилә берчә ачуланды, берчә кайгырды. Исән генә йөрсен инде берүк. Исән булса сөйгәнен онытмас, кайтыр. Шулай юанды кыз, бергә үткәргән татлы мизгелләрен хәтерләп ләззәтләнде. Ләкин булар гына аз иде. Тормышның ничектер читтән узып баруын тоюдан туган әрнүләрне истәлекләр генә баса алмый иде. Гөлзиләдәй гүзәл белән танышырга теләүчеләр күп иде, әлбәттә. Бер кичәдән соң ыспай гына киенгән итәгатьле генә егет озатып та куйган иде хәтта. Таһирның хаты килмәгәнгә үпкәләп йөргән чагы иде кызның. Мин гомер буе сине генә көтеп саргаерга тиешмәллә, егетләр беткәнмәллә, әнә башкалар ничек типтерә дип уйлаган иде Гөлзилә. Әмма бу эше өчен бүлмәсенә кергәч үкенеп бетелмәде. Иртәгә килсен генә әле, кире бурып җибәрәм. Бер яратмаган кеше белән ничек озатышып йөрмәк кирәк? Гөлзиләнең кире буруы кирәкмәде. Кызның тулай торак идәнен юып йөргәнен күргәч, егет үзе танымаганга салышып үтеп китте дә башкача эзе юлы булмады. Шул хәлдән соң Гөлзиләдә егет җиләнне үзенә якын җибәрмәде. Бер көнне сөйләшеп, серләшеп утырырбыз дип Нурияларга барган иде дә, аның бүлмәсеннән яңгыраган музыка, ир-ат тавышын ишетеп, ишек төбеннән борылып китте. Анысы да яхшы булды әле аның. Нурияга ул нәрсә дияр иде? Тулай торак идәнен юам дияр идеме? Авылга кайтып киләсе иде дә бит. Бергә укыган дусларын күрәсе, Таһирның тәтеллек сеңлесе Әлфия белән серләшеп аласы иде. Авылга да хат язмый микән Таһир? Әллә Гөлзиләне генә шитләтәме? Кайтып килсә, күңел тынычлыгы табылыр төсле дә, тик эштән китеп булмый шул.
Менә шундый төрле борчулардан, икеле-микле уйлардан котылу юлын кыз бары тик эштә генә күрде. Яшәр урыным бар, акчам җитеп тора, тагын нәрсә кирәк инде дип юатты ул үзен. Имтиханнарга әзерләнергә дә, җырда да үзеңне камилләштерергә кирәк. Кайчан гына булса, барыбер сәхнәгә менәчәк ул. Ходай биргән моңын кешеләргә бүләк итәчәк. Аны да яратачак халык, алкышларга күмәчәк, ихтирамга төрәчәк. Бары тик армый-талмый эшләргә генә кирәк. Быел укырга керәчәк ул. Быел ул былтыргыдан бер башка югарырак күтәрелде. Шулайрак фикер йөртсә дә, бәхет кояшы Гөлзиләгә быел да елмаймады. Бер ел эчендә илдә дә Гөлзиләнең тормышында да әллә никадәр үзгәрешләр булды, әмма кыз студент булу бәхетенә генә ирешә алмады. Шул чак аның күз алдына авыл урамы буйлап җырлап йөреп торган көтүче Кыям абзый килде. Колагында аның тавышы яңгырап киткәндәй тоелды. Алмаларын җәлли тормыш җандарыма таш ура. Кыям абзый, язмыш аның бүтән шатлык куанычларын тартып алса да, җанындагы җыр моңнарын, буйсынмас рухын тартып ала алмаган икән бит. Сәхнәләргә менү бәхете тәтемәсә дә, урамнарда җырлаудан аны беркем дә тыя алмаган. Хәтта үзе фани дөньядан китсә дә, кешеләргә җыр калдырып, гомерләренең авыр чакларында баш идерми торган бер көч калдырып киткән. Укырга керә алмаса ни, Гөлзиләнең моңы үзе белән дә баса. Иң мөһиме шушы түгелме ни? Юк шул, түгел. Урам җырчысына әйләнү Гөлзилә өчен үз җиңелүен тану ул. Көчсезлек. Кыям абзый урам буенда җырлаган икән, Гөлзилә сәхнәгә күтәрелергә тиеш. Шунсыз үсеш юк, алга китеш юк. Гөлзилә сәхнәгә менәргә тиеш, нинди юл белән булса да. Кинәт Әхмәт Сабировның теге вакытта әйткән сүзләре исенә төште. Бу тәкъдим имтиханнардан соң да үз көчендә кала. Бәлки быел да шундый ук хәлдер. Гомер буе укырга керәм дип йөреп булмый ич. Әнә Нурия яши бит әле. Бер гәрләнер, бер хурланыр да, барысы да онтылыр. Тау Мөхәммәдкә килми икән, Мөхәммәд тауга бара. Гөлзилә үзенең иң матур киемнәрен киде, зур бер бәйрәмгә әзерләнгәндәй бизәнде, көзгә алдына басып бер тын үзенә сокланып карап торды, тик ул бәйрәмгә бармый иде. Күңеле тулы ачы нәфрәт иде аның. Тормышның гаделсезлегенә дә, үзенең көчсез һәм яклаучысыз булуына да җаны әрнеде. Ул үз үзенә кул салырга җыенган кеше халәтендә иде. Ул бөтен дөньясына үч итеп, үз сафлыгын корбан кылырга бара иде. Атлаган сайын нәфрәте артты, адым сайын үзенең хаклыгына расларга тырышты. Әйе, шулай булсын, тыгылсыннар, тәненең сафлыгын кайырып алсалар да, күңел сафлыгына кул сузарга хәлләреннән килми аларның. Тәнеңне сатырга да мөмкин, тик җаныңны гына сатырга ярамый. Алар барыбер мескен. Хәтта Гөлзиләдән дә мескенрәк. Гүзәлләр күңелен яулый алмагач, аларны һәр төрле ятмәләргә эләктереп үзенеке итәргә мәҗбүр булалар. Шын мөхәббәткә үзләренең хакы юк икәнен тоеп, ясалма ярату, ясалма елмаюларга ризалашкан мескен җаннар.